Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 11 апрель душәмбе. Мин Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәрбер тамашачыга атна дәвамына җитәрлек күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүген көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Алдагы минутта шул турыда кыскача булыр. 1857 елның 11 апрелендә Россия императоры Александр II ике башлы дәүләт ярлыгы булдыру турындагы указга кул куя. Россия гербы 1917 елга кадәр үзгәрешсез кала. Апрель халыкара фашист концлагерь тоткыннарын азат итү көне. Икенче Бөек Ватан сугышы барышында 30 илдән 20 миллионнан артык кеше лагерьлар аша уза. Шуларның 5 миллионы Советлар Союзыннан була. 12 миллион кеше, шул исәптән 2 миллион бала җәзаланып үтерелә. Бөек Ватан сугышы башланып берничә ай узуга Керчь шәһәрен фашист гаскәрләре оккупацияга ала. 1944 елның 11 апрелендә генә шәһәр азат ителә. Керчь өчен барган сугышлар өчен 146 совет солдаты Советлар Союзы герой исеменә лаек була. Студиябызның бүгенге кунагы хезмәт юлын заводта фрезеровщица булып башлый. Журналист булып дәвам итә. Бүген без аны автор башкаручы буларак яхшы беләбез. 500дән артык җыр авторы. Тормышта ул барысына да мәхәббәт белән карарга кирәк дигән фикер белән яши. Сүзем Тәслимә ханым Низами турында. Әйткәнемчә, ул бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәмез Тәслимә ханым. Хәерле көн, Эльза. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Тәслимә ханым, минем белүемчә, сез аутотренинглар белән шөгыльләнәсез. Ягъни, максатыгызны, бүгенге көнегезне ничек узуын күздә тотып, матур-матур шундый сүзләр, теләкләр язып, кагазьләргә алар белән бөтен тирә-юнегезне тутырасыз. Холодильникларга эләсез, шкафларны тутырасыз. Менә бүген безгә студиягә килгәндә нинди теләкләр яздыгыз? Бүген студияга килгәндә теләкләр язмадым, кичтән теләп яттым, иртә белән теләдем. Һәм былай инде теләкләр бар. Һәм ул мин аны бит теләкләрне язып кына куймыйм. Мин аны төрле чәчәкләргә күчерәм, төрле бөҗәкләргә шундый нием бар иде. Юк кына әйберне куям мин һәм син әйдә, мине саклан да дип, яки ташбаканы утыртып куям рәсем каршына. Син миңа әз булса да пенсия җитеп бетмәй бит әле. Әзрәк тегендә моннан акчалар кертеп тор ди. Ярдәм итәме? Итә. Алайса башка тамашачыларда киңәшләрегезне үрнәк итеп алырга мөмкиннәр икән. Һөнәрегез белән сез бит журналист, инде әйтеп киткәнемчә. Төрле чаралар, төрле масса күләм чараларда иҗат иткәнсез, эшләгәнсез, газета, журналларда. Менә журналист булып туырга кирәк дигән фикер бар. Сез менә моның белән килешәсезме? Әлбәттә килешәм. Кешенең туганда таланты булмаса, аны әллә нишәтсәң дә юк. Әллә нишә уку йортына кертеп чыгарсаң да юк иннән. Ходай Тәгалә биргән әйбер була һәр кешедә. Мөгаен бездә ул әби минем шундый мәзәкче булган бит инде. Аннары мөнәҗәтләр, бәйтләр белән үстем бит мин әби кочагында. Шуңа күрә аннары әнинең әлдә хаты бар, безгә язган хаты бар. Без аны тыңлыйбыз име. Ул 5 минут бер нинди кагазга карамыйча ул сукрайып утырды соңгы көннәрендә име. Менә шул хатны бер тапкыр да төртелмичә шундый матур итеп, излекле итеп язган. Димәк, ул безнең нәселдән килгән әйбер. Шуңа күрә талант кирәк дип уйлыйм. Ләкин беләсезме, бер сер әйтим әле мин. Шундый күп тора остазлардан башлап язучылар өчен. Мәсәлән, мин журналистикада укып әлбәттә тегесе монсын алдым мин, сүздә юк. Ләкин мин татар баласы урысча аңламый идем, интектем урысча аңламыйча. Һәм укып бетергәч мин сабага кайтып әзрәк эшләп алу бәхетенә ирештем. Шунда Илфир Салаваттуллин дигән бик танлыклы журналист бар иде. Шундый талантлы инде ул. Менә ул миңа гади генә итеп
бір генә киңәш әйтте. Мин гомер буе шуның киңәшен тыңлап, бүтән бер нәрсә дә кирәк булмады миңа. Сеңнем, фикерләреңнең бер төрләрен җый, аларны бер полкага сал, икенчеләрен икенче киштәгә сал, өченчеләрен өченче. Аннары әнә шу фикерләрең арасында матур итеп мостик яса диде. Менә шул җитте. Һәм инде безне укыганда кем икәнне бер укытучыбыз әйтәдер, сез башына бик оста язырга тиеш һәм ахырыннан иң тәмле сүз, иң кичен тартып ала торган сүз, фикер башта булырга тиеш дип әйтәдер. Мин менә шулай кеше фикерләрен, яхшы фикерләрен башка салырга яратам. Журналистлар өчен дә менә дигән бу мастер-класс булып чыкты бит әле. Мастер-класс булды әле бу. Ага. Сез шулай ук менә җырлар иҗат итәсез. Бу бит бик кызык. Бер караганда сезнең җырларыгызны республикабызның танылган артистлары да башкара. Шуңа да карамастан, сез ни өчендер үзегез җырларга теләгәнсез, үзегез башкарырга теләгәнсез. Моны нәрсә белән аңлатып була? Беләсезме, менә барыбер артистлар әйбәт җырлыйлар алар минем җырларны. Алар аны үзләренчә тудыра. Җыр язу ул бер нәрсә, җыр туа, җырны син баланы тугач, менә шул көе артистка бирәсең. Артист инде күлмәк кидерә аңайымы, бизәндерә, аны җанландыра һәм халыкка илтеп аның күңеленә тапшыра, йөрәгенә сала, әйме? Җырчы, менә мин үзем башкачарак тоям җырларны. Әле менә кичә без җыр яздырдык, әйме? Фәнис тә инде, Фәнис әфәнде дә шундый үттеге шоккатты, кара әлди, син монда ди бөтенләй башкача җырлыйсың бит ди. Менә ди шундый шәп килеп чыга бит бу ди. Как будто син ди менә минем белән сөйләшәсең ди. Менә тамашачың белән сөйләшәсең ди. Шоккатып дитте, вот бу бомба була ди. Шулай булса ярар тыңларбыз. Сез бит нота грамотасын белмисез. Менә кем сезгә ярдәм итә? Ничек язасыз ул көйләрне? Ничек кагазга төшерәсез? Ой, минем Риф әфәнде Гатаулин, безнең һәвәскәр композиторлар берлеге рәисе бит инде. Аңа Алланың рәхмәтләре яусын, аңа барам инде. Риф әфәнде менә шушыларны язып бирегез дип, әзер җырларны бирәм аңа, әйме. Аннан соң инде былай җырлыйм да, диктофон белән җибәрәм. Мин хәзер инде компьютердан бит инде мәшкиләбез. Компьютерда яхшы беләм, мин балалар өйрәтте. Аннан соң Наташа, менә китап чыгардым, мин ноталар белән китап чыгардым. Наташа Железных. Ул бик талантлы композитор баласы инде, музыкант баласы, әнисе дә шунда эшли, консерваториядә үзе дә шунда эшли ул. Менә миңа шундый кешеләрне Ходай Тәгалә бирде юлымда. Шундый талантлы нотаны белә торган кешеләр. Алар дөрес минем бер нәрсәне дә үзгәртмиләр. Мин бит бик укымакчы булып бирдем. Нигә кереп безнең бу музыка буенча укымакчы булып бирдем, консерваториягә дә керәсем килгән иде. Ләкин анда башта музыка мәктәпләрен ниләрне бетергә кирәк икән, анда алмадылар мине. Һәм шул вакытта миңа Риф Гатаулин әйтте: "Син бер грамда борчылма. Менә синең җырларың ничек туган, шулай китсен. Менә мин иң матур җырларны композиция бүлегенә кергәнче яздым", диде. Аннары аны үзгәртәсе килә ди. Тегеләй итеп үзгәртәсе килә, булай итеп дөрес килә ди. Синең дә ничек туган? Анадан туган шул көй китеп бара ди. Шулай булсын дип әйткәч, мин тынычландым. Сезнең җырлар күп тапкырлар лауреат исеменә лаек булды. Элек-электән шулай килгән инде. Әле мин хәтерлим, татар җырында иң беренче шушы фестивальне алып барганда сезнең җырлар шулай лаек булган иде. Әле менә күптән түгел генә яңа татар җыры бәйгесендә дә җырларыгыз лауреат исеменә шулай лаек булдылар. Бу үзегез өчен шулай зур казаныштыр инде. Әлбәттә, менә бу олы яшьтә бигрәк тә инде Рифат Ахметовичка, Фаттаховка бик зур рәхмәтләр. Андагы жюри әгъзаларына да рәхмәт, минем талантыма зур бәя биргәннәре өчен. Һәм әлбәттә халык инде менә кул чапканда аңлап торасың инде. Беренче бүлектә концертның Резида Шәрәфиева башкаруында минем җырым яңгырады, "Эх, яшь чагым" дигән. Анда һәрбер җыр биюләр белән бар диме. Ул шундый матур концерт булды. Мин аны рәхәтләнеп карадым ул концертны. Һәм икенче бүлектә яшь җырчы бар бит инде хәзер, Агон диләр инде аны. Ялкын булып килеп чыга ул. Керәшен кызы Татьяна Ефремова җырлады "Их язмышлар урамнарын". Алар инде лауреат исем алды. Ләкин бу конкурста катнашыр алдына мин бик нык борчылдым. Чөнки узган ел бит узганында бик каты тавыш чыккан да име, авторлар белән имеш тегеләй әйтәләр, булай әйтәләр дип анда нәрсә генә язмады, хәтерлисездер инде. Интернет тулып кайнап торды инде. Ул бик ямьсез әйбер. Менә андый бөтен әйберне тышка чыгарып шулай итеп язу дигән нәрсә. Мин инде
инде башта бөтенесен дә белештем һәм 1 грамда борчылмагыз, безнең кеше абыҗа әйткән юк диде Рифат әфәнде. Һәм шулай булып чыкты да, монда авторларның хукукын, берни хукукын алмадылар, журналлар үзләренә китеп алдылар. Ләкин мин ул җырны үзем башкара алам. Шушы башкарган җырчы гомер буе башкара ала җырны, ләкин без һәр вакытта да татар җырында җиңгән җыр лауреат җыр дип әйтергә генә тиеш. Бу инде дәрәҗәне дә төшерми. Сезнең хукукларга кагылмый. Бу горурлык. Анда җиңгән дип әйтү, шулай бит инде. Менә монда ничектер шулай бер-береңне оңнап, тырнак астыннан кирезләмичә, тавыш чыгармыйча гына матур итеп ул эшләү, миңа калса бу итендә эшләү. Иҗади аралашу эшләү дип атала. Бу инде бик мин хөрмәткә ия әйбер дип әйтәм. Һәм шулай булырга тиеш, моны яшьләр дә тыңласыннар. Тәсмә ханым, Иван Егорович, сезнең тормыш иптәшегез булай дип тә әйткән иде әле. Сез җыр иҗат иткәндә ништер бармакларыгыз белән ниндер хәрәкәтләр ясыйсыз, әйтерсең лә менә шушы ноталарга баскан кебек диеп. Мин аны үзем белмәдем, гомер буе шушы яшемә җитеп, бу мине караватта диванда карап ята икән, мин компьютерда басып утырам бит инде, җырлап утырам. Шуннан синди каралды, ди, синең кулларың дигел булай һавадан ди нәрсәдер җыйган кебек йөреп тора икән ди. Эй, мин әйтәм, мин мөгаен галәм белән дим, китә торганмындыр инде, тегендә мин әйтәм ки язып утырам биттем. Истән индерелә димәк. Менә ничектер кулым тик торса булмый инде, менә шулай гел җырны язам бит инде, менә әйтерсең мин аны җыям дулкынны, үземә җыйган кебек. Шулай итеп язам мин җырны. Шундый кызык. Сезнең язмышыгыз, Тәсмә ханым, үзе бер китап язырдай. Менә шушы җырларда җырлана торган ниндер шундый кызыклы, кызганыч та кайбер вакытта инде бу турда сезнең иҗатыгыз белән таныша торган тамашачылар белә торганнардыр инде. Менә сез киң җәмәгатьчелеккә тормышыгызны, язмышыгызны чыгып сөйләгәч, сезнең якыннарыгыз, туганнарыгыз ягыннан карата, сезнең укучыларыгыз ягыннан карата ниндидер начар сүзләр, ниндидер гаепләүләр ишетелдеме, юкмы? Интернетта күп язалар. Ул әле менә язган өстенә һаман журналистлар Тәсмә апа языйга сезнең турда диләр индеме. Миңа калса ул матурлыкны кешегә күрсәтү ул начар әйбер түгел бит инде. Аллага шөкер, картайган көндә үзеңнең бәхетеңне табу, югалган бәхетеңне табу ул начар әйбер түгел бит инде. Шулай бит. Менә ялгызлыкны бирмәсен Ходай Тәгалә картайган көндә. Мин картайып инде ул бабай, мин әби дигәндәй бергә торабыз икән. Бер-беребезгә булышабыз икән. Менә шушындый ялгызларга бөтенесенә дә Ходай Тәгалә шундый бер-берсен характерларын туры китереп, бер-берсе белән матур итеп яшәргә язсын. Чөнки барыбер әле ул бит, ул да алдан түгел, ул да бер гынаксыз түгел, мин дә бер гынаксыз түгел. Бер-береңне аңлап, бер-берен кичереп, без инде үткән белән яшәмибез. Без бүген көн белән яшибез. Бүген аңа нинди ярдәм кирәк, мин аңа ул ярдәмне күрсәтәм. Миңа нинди ярдәм кирәк, ул миңа күрсәтә. Бер-беребезне аңлап, без ярты сүздән бер-беребезне аңлыйбыз. Кайчагында без икебез бер үк әйбер уйлап, икебез бер юл сикереп торабыз. Безне иң гаҗәпләндергәне шунсы. Менә мин, карале, моны эшлисе бар икән дим, ул инде аны тотынган була. Менә анда нәрсәдер алырга, мәсәлән, әйтергә. Менә шундый кызык әйберләр күп безнең. Сез шулай ук 4 бала әнисе. Менә балаларыгызга тәрбия биргәндә нинди юнәлештә аларны тәрбияләдегез? Иң беренче менә нинди кыйммәтләр индердегез аларга? Иң мөһиме балага ышанырга кирәк. Һәм аларга өлкән кеше итеп карарга кирәк. Мин гомердә балаларга бала итеп карамадым. Менә алар минем дустым, алар минем менә юлдашым. Алар белән киңәштем мин. 5 яшьтә мин аларның кулларына акча тоттырдым. Гомерендә, ипидән улым менә син монсына ипи алып кайтырсың әле, сдачаны шунда куерсың. Бер тапкыр живашка алмадылар, алар миңа кибетчеләр шаккатып сөйлиләр. Живашка ала әле дип әйтәм, юк, живашка агыл дип әйттәни. Чит илдән килгән агыл дип әйтте, шуңа ашыра кушма дип әйтә. Алар әле ашамый живашка. Шуңа үзләре менә чит илгә киттеләр, чит илдә яшиләр. Хәзер инде шундый авыр хәлдә калдык бит име. Заманалар бик кат үзгәрде. Менә берсендә инде минем ученыйның теге кандидат наук Иршаты әйбәт кенә эшли, хатынын укыта. Әле хатын укып бетергән. Укып бетергәнче бит яшәргә кирәк иннән да. Улым әйтәм, күбрәк тәҗрибә туплап кайтыгыз сез аннан монда дим инде. Шуннан Иршатын әйтәм инде, ансы бик аның кысылман җире юк, бик добрый инде ул, шундый кишелекле, ул йомшак күңелле, ул җылап та җибәрергә может ансы миңа кушылып име. Ансы улым, мен әйтәм, сез андый-мондый анда бер
ялгыш юлларга баса күрмәгез инде дим, инде төрле ниләр бар бит инде диме. Эй, әни ди, син мине шундый матур тәрбия бирдең дә, син уялмыйсыңмы миңа шулай дип әйтергә ди, шулай дип әйтәләрме инде әни үз балаңа диде. Әни, син мине бик начар беләсең икән дигәч, мин Аллага шөкер икән әйтәм, мин дөрес тәрбия биргәнмен икән дип тынычландым. Сез үзегез дә максатчан һәм балаларыгызны да шул юнәлештә әйтәсез. Әлбәттә, максатчанлык тәрбиядә иң мөһим әйбер ул. Иң мөһим әйбер. Ышанырга кирәк. Максатчанлык дигән әйбер менә. Син куйдыңмы максат, син аңа иреш, киридән китү юк. Бер эшне ташлап икенчесенә, онукта куйшак шулай булгалый. Ташларга җыенса, кызым, мин әйтәм, юк. Сез моңа кергәнсез икән, сез дә конца барырга тиеш. Бер нинди мен әйтәм, ташлау юк. Аннан соң, ничек дип әйтим инде менә, балалар белән бары мәхәббәттә кирәк, балаларны бик каты яратырга кирәк. Аны яратырга тиеш балаларны. Әлдә мин сыйпап торамаларны менә, күтләреннән дә сыйып китәм булай тәрбиямә, ул ярату дигән әйбер бик каты кирәк. Күкрәкләргә кысып, аларны ярату кирәк балаларга. Хатын-кыз бәхете менә сезнең фикерегезчә нәрсә ул? Хатын-кыз бәхете мин гомер буе шушы экраннан да әйттем инде күп тапкырлар. Хатын-кыз ул бу дөньяның тормышның бизәге. Ир кеше табарга тиеш, хатын-кыз менә матур чәчәкләре белән, үзенең матур җан җылысы белән тормышны бизәргә тиеш, балаларны яхшы кеше итеп үстерергә тиеш дигән фикер миндә. Хатын-кыз ул табучы булырга тиеш түгел. Менә бер-берегезгә ниндидер матур-матур сүзләр әйтәсезме, Иван Григорьевич белән менә бүгенге көндәге тормыш иптәшегез белән? Әлбәттә, инде бер-береңә шундый әзрәк канатландырып тормасаң, ничек була инде ул бит жюригенә әйтәм инде дип тә без бик каты үртәшеп торабыз. Әле кичә җыр Айгөлне алып бардык та үзе белән җыр язарга. Ой, сезнең белән рәхәт, көлеп эшләп ката ди. Шайтып бара. Юк, үртәшеп торасың, күңелле бит. Менә хәзер без экраннарда нәкъ күрәбез Иван Егоровичны. Бу сезнең юлыгызны, сезнең бүгенге көндәге менә бу тормышыгызны чагылдырган шушындай матур бер җырыгыз, видео язма. Бу видео язмаларны кем иҗат итә? Сабаларга рәхмәт инде. Аларга бик күп акча кирәк, үзе беләсезме, клип ясарга. Без шул аның күп әйберләрен үзебез өйдә ясадык. Иван аның йөрәген генә дәгән эшкен ябыштырды. Мин янында шул сайрап тордым сандугач кебек. Илһамландырып тордыгыз димәк, име? Тордым, уйлап үзем язам сценарийларны. Менә сабалар мин әйткән бөтен рәхмәт Әлфия ханыма, анда эшләүче җегетләргә рәхмәт. Мин нәрсә әйтсәм, шуны төп-төгәл иттереп ясап, матурлап шомартып бирәләр инде, алар рәхмәт аларга. Чөнки YouTube'та бүген 33 клип, аларның хезмәте бик каты керә, рәхмәт якташларыма. Аларга да менә бу сәлам булып ирешсен, шулай бит безнең бүген рәхмәтләрегез. Тәсмә ханым, менә көн уңышлы булсын өчен ничек башларга кирәк икән аны? Беләсезме, миңа даже менә бер ханым әйтте, ул зур урында эшли инде. Кара әле, син ди, сүз сайын Алла бирсә дип әйтәсең икән ди. Менә барыбер мин бит инде иртә белә торганда әле аякка баса алмыйм, бер ярты сәгать физкультура ясагач кына басам аякка. Андары бүтән төрле физкультурага күчеп, бер 40 минут кимендә шөгыльләнәм физзарядка белән. Шуннан соң инде иң беренче аяк басканда әлбәттә идәнгә бисмиллаһир-рахманир-рахим әйтәм. Һәм һәрбер сүз сайын Алла бирсә барсы да яхшы булыр. Алла бирсә менә булыр. Менә яратмыйм мин менә кире әйткән кешене, юк дигән кешене яратмыйм. Аллага шөкер дип яшәргә кирәк. Аллага шөкер, менә бар бит. Иван шакката инде миңа. Минем кесәдә 500 сум акча булса, мин бай кеше. Бу 500 сумга бер атна торып була бит әле. Аллага шөкер, мәйтәм. Менә алда мин әйткәнчә, һәрбер көннән, һәрбер сәгатьтән, һәрбер минуттан тәм табып, мәхәббәт белән карарга кирәк тормышкашына. Тәсмә ханым, менә вакытыбыз кызганычка каршы узып та китте, менә шулай сизелмичән генә, килеп, көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Мин әле сезгә әллә ни сораулар бирмәкче идем. Утын ватуыгыз турында, утын яруларыгыз турында, утырткан рассадларыгыз турында. Бу инде киләсе тапшыруларга сөйләшү булып калсын, шулай бит. Без сезне алдагы көндә Алла бирсә, әлбәттә көтеп калабыз. Уңышлар телибез. Хатын-кыз бәхете, бар яктан да бәхетле булыгыз. Амин. Башкаларга да изге теләкләр генә. Студиябызның бүгенге кунагы Тәсмә ханым Низами иде. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр сау булышам. Исән-имин булыгыз.